Сәлем, дуслар. Бүген мен сезне бер кош белән таныштырам. Авис. Аның капчыгы бар. Бу капчыкка 15 литр су яки 4 килограмм балык сыя. Ой, мондый капчык түгел инде. Мен сөйлесе кошның капчыгы томшыгында. Менә булай. Таныдыгызмы? Әйе, баба кош, ягъни пеликан бу. Пеликан башка кошлардан әнә шундый сәер томшыгы белән аерылып тора. Мондый томшык аңа балык тоту өчен кирәк. Баба кош балыкны су белән бергә башта шул капчыгына сала, аннан суын кире чыгарып, балыкны йотып җибәрә. Беләсегез килсә, бу томшыкның озынлыгы 47 сантиметрга җитә ала икән. Пеликанның гәүдәсе дә шактый зур. Баба кош 130-150 сантиметрга кадәр үсә. Минем кадәр дигән сүз инде бу. Авырлыгы минекеннән күпкә кимрәк, 7-14 килограмм. Шундый зур булгач, пеликан оча белә микән? Ого, күрдегезме, дуслар? Оча икән! Баба кош тиз оча. Ул 1 сәгатьтә 50 километр араны очып узарга сәләтле. Пеликаннар төркемләп яши, балыкны да бергә тоталар. Моның өчен баба кошлар канат кагынып, балыкларны сай җиргә куып кертәләр. Бу матур кошлар йомыркадан чыкканда, дөресен әйттем, ямсыз булалар. Үзләре сукыр, үзләре йонсыз. 2 атна үтүгә кабырлар чыга башлый. Шулай да кичкенә баба кошларны 2 ай буе әти-әниләре карый, ашатам. Шуннан соң балалар азыкны үзләре таба башлый. Пеликаннар якынча 20 ел яши. Мин сезгә баба кошларның кайда яшәвен әйтмәдем бит әле. Аларны Антарктидадан кала дөньяның барлык өлешләрендә дә очратырга мөмкин. Так, мин хәзер Евразиядә, Австралия пеликаннарын карап килим әле, дуслар. Пока!